Татар һөнәри сынлы сәнгатенә нигез салучы рәссам, график, скульптор Бақы Урманчыга багышлап, ел сайын кече яшьтәге балалар арасында рәсем конкурсы үткәрелә. Шушы көннәрдә Бақы яга эшен иң оста дәвам итүчеләр ачыкланды. Кемнәр икәнен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов белә. Урманчы белән рәсем ясыйбыз конкурсында катнашучыларның барысы да электрон сертификатлар алды. Җиңүчеләргә Салават күпере һәм Сабантуй балалар журналы баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина кыйммәтле бүләк һәм дипломнар тапшырды. Җиңүчеләрнең эшләре Сабантуй журналының апрель санында басылыр дип көтелә. Biz балаларыбызга менә әлеге бәйге аша җиткерергә уйладык. Чөнки менә мондый датаны һәм Бакый Урманчының иҗаты белән тагын бер тапкыр танышырга мөмкинлек бирдек балаларга. Кемдер мин ышанам, аның эшләрен карап чыккандыр, аның биографиясе белән танышып чыккандыр. Һәм тагын бер бәлки кайбер укучыларыбыз хәтта аның эшләрен нигезендә ясарга тырышкандыр. Менә максатыбыз, төп максатыбыз шул иде: балаларыбызны иҗатка тарту, Бакый Урманчы биографиясе иҗаты белән таныштыру. Җиңүчеләрне рухландырырга 5нче рәсем мәктәбе укучылары да килгән иде. Конкурс быелның 17 гыйнварында игълан ителде һәм татар профессиональ рәсем сәнгатенә нигез салучы скульптор һәм рәссам Бакый Идрис улы Урманчының 125 еллыгына багышланды. Конкурска 6 яшьтән 10 яшькәчә балаларның ирекле темага төсле итеп ясалган эшләре кабул ителде. Шуннан да бу бик авыр күренеш булды безнең өчен. Шу хәтле сәләтле балалар. Аннары соң без бит онлайн рәвешендә үткәрдек. Безнең менә кулданың эшләре булса, тагын да җиңелрәк булыр иде. Әмма ләкин икенче яктан онлайн рәвешендә булган картиналарны кирәкле җирләрен зурайтып, детальләрен карарга мөмкинлек бар иде. Һәм инде әлбәттә без тырыштык. Менә 4 рәссам, данлыклы рәссамнар шушы эшләрне сөйләгәндә бер фикергә туры килә алдык. Беренчедән теманы ачу булса, икенчедән шушы композиция менә шушы дишитеп аны бирәбезгә, кагазда ачабызга, һәм инде өченчесе шуннан да шушы яшь рәссамның шушы рәсемгә карата төсләр байлыгы дисеңме, аның фикер тирәнлеге дисеңме, барсын да без инде шунда карап сөйләп алдык. Сабантуй балалар журналы һәм Бакый Урманчы музее белән берлектә оештырылган конкурс рәсем сәнгате белән кызыксынучы сәләтле иҗади балаларны эзләү һәм аларга ярдәм итү, шулай ук Сабантуй балалар журналы укучылар җәлеп итү максатыннан үткәрелде. Бәйгегә 69 эш килгән. Аларның күпчелеге Казан шәһәреннән, шулай ук Татарстанның төрле почмакларыннан килгәннәре дә бар иде. Искәндәр Гыймалтдинов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.